Кайнатма. Безгә подкастка кунаклар гел килә инде, мин белгән, егетләр, кызлар. Бу юлы миңа команда сайлап алды кунакны. Һәм мин әйтәм, син минем өчен ак кагаз. Мин бөтенләй синең турында бер нәрсә белмим, исемеңнән кала. Ильяс Фархуллин. Ул да булса музыкант һәм шул өлкәдә эшли торган егет дип беләм. Музыкант, мультиинструменталист дисәк дөресрәк булыр инде. Нинди музыка язасың син күбрәк? Инде музыка язу мин күреп башкаручы. Башкаручы. Нисә башкарсың? Язу өлкәсендә дә әзрәк эшчәнлек башланды дисәм дөрес булыр. Башкарам мин хәзер күбрәк этнофольклор материалга кереп киттем. Онда булса инде борынгы уен коралларын, күбесе югалган уен коралларын кире кайтарып, шуларда төрле музыка башкарам. Шуннан кызык табасың инде, югалганнарыннан. Бу синең сәерлегеңме? Мин кешеләрдән аерылып торасым килә, сәер буласым килә дигәнгә күрә тартынасың син шундый бер инструментларга? Юк, кешедән аерыласы килеп, бер качан аерылган булмады. Әмма ләкин күпмедер дәвердән соң шуңа кайту күзәтелә, борынгыга кайту дип әйтү. Белемем буенча мин гомумән академик музыкант. Музыка көллиятын бетердем, аннан соң институт бетердем. Әмма ләкин шунда уку дәверендә үк ничектер борынгыга үткәнгә минем үткәнгә түгел, теге халыкның үткәненә кире кайту башланды. Музыка кораллары аша минем мәсьәләдә һәм миңа бик кызыклы, чөнки аутентик яңгыраш хәзерге дәвердә җитми сыман. Нинди инструментларны син әйтә аласың, менә югалып беткән дип? Югалып беткән, безнең халыкта югалып беткән дип әйтү, югалып бетү дәрәҗәсенә җиткән дисәк дөресрәк булыр. Кайсы? Думбралар, кылкыбыз дигән, ятаган дигән. Мандолина. Мандолина, ул инде соңрак килгән уен корал. Ул мандолина шушы уен коралларны алмаштыру өлкәсендә зур эшчәнлек куйган. Шул скрипка, баян, гармоннар, алар шушы борынгы уен коралларын алмаштырып, алмашка килгән уен кораллар. Чыннан да без бит инде баянны үзебезнеке дип саныйбыз, ә ул бер ничектә үзебезнеке түгел. Ул гомумән Европадан килгән уен корал. Менә син шуның белән шөгыльләнәсең киме? Бәлки каядыр чыгасыңдыр син фольклорларны җыеп йөрергә? Юк, җыеп йөргәч. Ничек син танышасың соң андый кораллар белән? Җыелган материаллар бар. Шул материаллар аша. Иялинекен аласың, каян аласың? Аннан да алам, тегеннән дә алам. Син сиреңне белдерәсең килми инде. Аңлашылды. Аласы килгән, эзлесе килгән кеше ачык улай зат таба. Син бар, менә кичне чагында, менә кичкенә Ильяс утыраймы? Һәм ул әйтә, мин музыкант булам. Шулай тудымы ул? Юк. Ничек булды соң? Минем сәнгать кичкенәдән янда барды дисәм, теге дус булып барды дисәм дөресрәк булыр. Мин кичкенәдән сынлы сәнгатькә дә якын идем. Шигърият, әдәбият өлкәсенә дә якын идем, аеруча ахыргы елларда якын идем шул исәптән. Сезнең Фархуллиннар гаиләсе шундый булган булып чыгамы соң инде? Ничек булып чыга ул? Бу бит гаиләдән булмаса, син анау сынлы сәнгатьне белмәссең кебек. Гаиләдә чагылыш тапкандыр инде, гаиләдән килгәндер күп өлеше дип әйтсәм. Күп өлеше түгел, кичкенә өлеше гаиләдән килгән, күп өлешне инде үзең яшәү дәверендә җыеп Ничек кичкенәдән түгел бу, менә кичкенә чагыңнан түгел булып чыга бит инде. Кичкенәдән. Ничек соң менә гаилә сиңа бирмәгән булгач, син каян Гаилә аласың? биргән бер өлешне дип әйтим, кичкенә өлешне. Һәм шул кичкенә өлешне инде яшәү дәверендә үстердем дисәм дөресрәк булыр. Сынлы сәнгать дигәчтем, мин бер генә кеше искә төшә, ул Бакыйда урманчы. Сынлы сәнгать диюем минем теге кул эшләнмәләренә бәйле, шуңа гына әйтүем. Агач эшләнмәләре минем өчен тишектер бөтен Ул дәресендәме ул? Кайсы дәресләрдә? Юк, дәрескә түгел, мин кичкенәдән әтинең стаханасы бар иде, агач эшләнмәләре буенча. Шундагы теге калдык пыстыктан моның кадәр агачлар кала. Шулардан теләсә инде уенчыклар. Пәке, пистолет дисәм. Бөтен нәрсә, анда машинада булды. Хәзер кайсын эзләп табасың уенчыклар арасыннан. Кызык. Минем яшәгем, балачагым шундый кызыклы булды дигән, агачлы уенчыклар белән уйнадым. Аннан соң инде чыгып ясый башладым. Шул исәптән теге фанерны буйлар бер төскә. Һәм шуны чыгып, ак төсен чыгаралар инде. Истина агач төсен чыгарып, чыгып рәсемнәр ясый башладым. Ул да үзенчәлек бик хайран матур эшләнмәләр бар. Мактан әйтәм. Син сәләтең булган димәк? Булгандыр инде әзгенә. Так, алайса, безгә синең белән сөйләшеп китер өчен ниндидер уртак теманы табыр өчен, якынлашып китер өчен.
Мен теге бик шикләнеп кенә кертәм. Әйе, мин сиңа әйтәм, чыннан да, син башланыр алдына сораган, син каушыйсыңмы? Син әйтәң, юк, каушамыйм дидең син, ләкин хәзерге вакытта мин сизәм, син ябыграк әзрәк кенә, чөнки чыннан да без менә Ул каушаудан түгел. нәрсәдән син шундый Мин һәрвакыт шундый. Мин кешене үз даирәмә бик сайлап кына. Син мине керт инде бер сәгать кенә булса да. Аннан соң чыгып авырылган кенә. Гомерлеккә дус булып калырбыз. Син кайсы районнан, кайсы шәһәрдән, Сөйләм буенча кайсы районда белисең? Бик күп кеше белә. Мин аермыйм менә сөйләмнәрдән. Бездә дагын дәген дип сөйләшәләр. Ул язмада юк. Ә сөйләм телендә менә безнең тирәдә генә андый сөйләм бар. Кайсы район? Әйдә уйлап карыйк. Миңа һәр кеше менә кайсы район дип сораганда сорау бирәм. Ә син кайсы район дип белисең? Әгәрҗе, Кумара, Юк, якын алар. Якын районнан мин. Питрәш. Якын. Әйт инде, мин белмим. Әйдә инде, әз генә. Теләше. Теләше районыннан син. Теләше районының кайсы авылына? Иске җири. Иске җири. Старый җири. Ага. Шунда менә авыл булды инде, име? Авыл. Димәк, менә теге 3 урамлы авыл. Ничек күзалдан китерергә кирәк ул Теләше авылындагы авылны? Теләше районындагы авыл. Теләше авылындагы авыл. Ну, ничек, нинди сон, Нинди? Зурмы, ничек халык яшәде, ничек кеше яшәде? 100 хуҗалыктыр хәзер. 100 хуҗалык, анда уртача. 100 кеше булса да, инде 500 500 түгел, 400 мең тирәсе кешедер авылда. Элегрәк, әзрәк теге авыл иде. Хәзер инде, Аллаһка шөкер, бөтен әйбер кергән, асфальт кергән дигән мәктәбе бар, садик, балалар бакчасы, мәдәният йорты бөтенсе яңа. Аллаһка шөкер, әйбәт. Яхшы. Шунда, димәк, менә чыннан да менә безгә килгән кунаклар арасында аралашырга авыр кемнәр беләндер, име? Чөнки аларның татар телләре саф түгел. Фикерләүләре башка телдә. Алар фикер итә беләләр, име? Ләкин татар телендә саф җиткерә алмыйлар фикерләрен. Син менә килеп керүгә инде сизелә, мин теге әзрәк кенә уф дип теге рәхәтләнеп китте, күңелем, чөнки чыннан да мин әйтәм, Ильяс сөйли инде татар телендә. Бер кеше дә безгә язмаячак, бу сүз дөрес түгел, монда фикер әйтүде. Салар да булалар, кайбер сүзләрдә хаталар бар, шул дагын дигән. Ну, дагын без кертәбез хатага. Язмада, я. Ә сөйләмдә безнең менә шундый үзенчәлекле бер диалект әйтеп булмый инде. Ну, әйтә, менә дагын белән бер җөмләне әйтеп бирәр мин баш. Синдәген, миндәген. Синдә, миндә дия сорынга. Ул сөйләмдә бар, язмада юк безнең. Шундый үзенчәлек. Белеп торгыз, әгәр дә дагын дигән дип сөйләшәр икән, ул безнең районда. Син танысың инде, безнең күп кеше айрала. Безнекеләр дип аңлыйсың. Аңлашылды. Менә син ул авылда яшисең. Теге, белмим, бар микән сезнең сыерларыгыз, бәрәннәрегез, аларны карап, алар белән йөрүмиме? Булдымы андый мизгелләр? Яшәдем. 16 яшькә кадәр авылда укып, аннан соң укырга киткәч. Син җибәрделәр инде тыныч күңел белән Казанга укырга. Тыныч күңел белән дип әйтәм. Әмма җибәрделәр, Аллаһка шөкер. Чөнки нигә тыныч күңел белән түгел, барбер без авыл даирәсендә үскән кеше, русча без шул 2 тиенлек булгандыр инде узамда гомумән. Әлми сыйныфтан бер генә кеше киттем. Теге егеда нидән куркып түгел, әмма максат бар иде. Куркып булса бер хәл, булай максат булгаштан әтиән белән сөйләштем дә инде, әтиән башта әзрәк карышты, әмма ләкин шунысына рәхмәтле, әтиән бер кашан теге безнең хыялларыбызга, безнең ниятләребезгә каршы килмәде. Ул бик яхшы бонус безнең гаиләдә. Абыйга да, миңа да дигәндәй. Шуның 16 яшьтә чыгып киттем дә инде. Кайтып китеп ялларга. Һәм менә монда Казанда яшисең инде, менә монда төпләнергә булдың. Төпләнү дип әйтүгә булмыйдыр, үсеш этабы, үсеш дәвре минем өчен хәзер Казанда бар. Киләчәктә инде кайда яшисем әйтә алмыйм. Син сизәсең менә агымга ләккәнеңне менә Казандагы агымга? Агымга ләгеп, агымга чыкканымда сизәм кай вакыт. Чөнки Казан бер яктан әйбәт, үсеш өчен икенче яктан кай вакыт үзеңне югалтканыңны сизә башлыйсың. Үзеңне югалта башлыйсың. Шул мәгънәдә мин үземдә бик нык сизәм. Кайсы мизгелләрдә? Мизгелен әйтә алмыйм сиңа. Теге менә шул агымга китеп көтүгә эләккәннән сыман. Син инде теге үз фикерләрең белән түгел, көтүнең фикер белән йөргәнен әз генә вакыт сизә башлыйм. Әзрәк читләшергә кирәк дигәнсез. Бу сине куркыта? Нәрсәгә син читләшәсең килә? Читләшәсем килми, минем әзрәк теге читләшү дә түгел ул.
Менә көтүгә эләккәннән соң бит теге безнең билгеле бер әйбер яшәү рәвешенең стандартлары барлыкка килә дигән сыман билгеле бер кеше идарә итә инде синең белән. Көтү белән көтүче ди инде. Синең үз фикерең булмый булып чыга инде, үз Күп очракта максатларыңнан син китү. үз максатыңнан, үз фикерләреңнән читләшү, китү була. Бит музыкант ул барыбер бергә эшли торган менә кем беләндер командада эшләү барлыкка килә. Димәк, син команданда сөйлисең, үз фикерең белән туры килә торган. Шуңа үз фикерем белән туры килә торган түгел, мин командада беренче очракта сөйлим, әгәр дә мин анда үсеш күрәм икән, үзем өчен. Мин үзем өчен үсеш күрәм икән, димәк, мин командага да ниндидер үсеш китерә алам. Әз күләмдә булса да ниндидер өлеш кертә алам дигән. Синең ниндидер максатларың бармы менә музыкант буларак? Кая барып җитәсең килә син? Нәрсә эшлисең килә? Ничек күз алыйсың син аны? Кая барып җитәсең килә дигән киләчәктә дисең? Әйе. Билгеле бер максатлар бар, ниятләр дә бар. Хыял. Аны мин хыял итеп кабул итмим инде, минем өчен ниятлим дә, ният һәм максат. Бар, әйе. Әмма дә ләкин теге Ходай Тәгалә дигән соң Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтә, ничек кайсы бер максатка син узарак киләсең, кайсы бер максатка син әзрәк читтәшәсең, сөнки хәерлесе түгелдер сиңа дип кабул итәсең. Бар, бөтен кешенең шикелле. Әйе, ләкин менә мин әйтә алам, мәсәлән, минем теге күп итеп сәяхәт итәсем килә, мин дөньяны күрәсем килә, әйтә алам минеме? Син теге максат бар, ният бар, нәрсә икән әйтмисең. Әйтмим, нәрсәгә әйтергә. Ничек әйтмәскә? Син әйтсәң булмый дип уйлыйсыңмы? Әйтсәм булмый дип уйламыйм, минем әйтәсем килә. Ә. Менә минем фикер, минем әйтәсем килә. Аны теге әтием дә кайвакыт сорый, менә киләчәктә ни эшлисең дип булайсың. Мин әйтәм, менә вакыт җиткәч күрәсез, ала бирсен. Син үзеңдә, үзеңнең тормышыңда кайнап, үзеңнең генә киңәш сорап булып чыга индеме? Күп очракта үз-үзем белән аралашам, чөнки иң якын кешең дә иң ничек әйтик сиңа дөрес, чын дөресен әйтә торган кеше ул синең үзең инде. Әгәр дә үзең белән аралашырга ярыйсың икән, үзеңне ишетергә дигәндәй. Менә мин шул этапта дип тә алмый, теге бер вакыт үзең белән якынаясың, бер вакыт читтәшәсең барбер. Булай бит шулай, менә син үзеңә сүз бирәсең, сен максат куясың, үзең белән сөйләшеп име? Һәм үзеңне тыңламау җиңелрәк кебек тоела. Юкмы син? Минем очракта юк. Синең очракта юк име? Чөнки миңа кешегә әйтмәсәм, әйтеп калмасам, мин аны эшләмәячәкмен, син үземне Һәм кешегә әйтмим беркайчан. Ничек менә сөйләдем, менә кызык бит ул. Менә мин икенче төрле фикер йөртәм име? Шуннан да мин кешегә әйтмәсәм, мин үземнең максатларыма барып та җитмәскә мөмкин. Чөнки мин үземне алдарга шундый җиңел Әйе, син әйтәсең, кешегә ышандырып куясың да, син кеше алдында бурычлы булып каласың, үтәргә шундый дип. Мин иң каты әйткәне дә, иң үземне теге ниткәне дә мин үзем. Миңа кешегә ышандырып, кеше алдында бурычлы дип санамыйм, теге шуңа күрә кешегә әйтмим дә инде. Аңлашылды. Шул. Бу кызык, минем өчен бу чыннан да бу үзгә мин булай икәнем юк әле. Ишеткән дә юк янды кешеләрне чыннан да. Шулай үзе белән генә кеше белән яраткан хатын кызым булганда аңа сөйләмисеңме? Бөтен нәрсәне сөйләп бетерү дөрес тә булмас. Андый мәгънәдә дип әйтмим теге. Әйе. Менә үзең син иң беренче син үзең белән чиста сөйләшеп булырга тиеш, минем очракта инде. Ачыктан кеше белән түгел. Син үзең белән генә ачыктан сөйләшергә өйрәнгәннән соң, инде үзеңнең теге чын ихлас максатларыңны, хыялларыңны, ниятләреңне аңлыйсың дигәндәй. Менә бармы шундый суланып алу, менә бу чыннан да домбралар да китте бит инде, аларны да кулланмыйлар. Бәлки минем эшем бер кешегә кирәк булмас дигән уйланулар булган. Менә кеше өчен эшләмим бит. Менә бу нишләп? Чөнки мен кеше өчен эшлим икән инде, бу кешенең хыял максаты, аңлыйсыңмы? Минем максат бит теге, минем сулану юк. Домбра киткәнгә дә, башка уеннар киткәнгә дә. Мин әле соңгы берничә елда гына бу аутентик музыка өлкәсендә килдем дисәм дөресрәк тә булыр. Аңа хәтлек нәрсә белән шөгыльләндең, нинди музыкага? Күбрәк фольклор дисәк, дөрес булыр инде, шул теге баян. Мин белем буенча баянчы. Педагог, укытучы инде, остаз һәм баянчы. Ничә яшьсең остаз булыр? 24. Мин остаз. 24 яшькә кадәр мин инде хәйран. Теге 1-2 ел уку йортларында да укытып алдым. Җитте. Хәзер китергә булдың инде, име? Әйе, менә бу җәйдә киттем. Әйе. Әйдәк, күз алдыбыз. Ильяс уянды да, ничек аның көне бара? Безгә сөйләп җибәрер.
Тышың жуылгандыр инде аңлашыла, тиги ошагансың дип үмүттөйүн дейме. Анан соң менә син ничек утырасың эшкә, кая барасың, кем белән аралашасың? Минем дөресен әйткәндә сәгать 11-12-га кадәр башлый. Уяну моменты дисәк дөресрәк булыр. Син ябалак инде, Әйе. Күбрәк ябалак. Кай вакыт инде ябалак түгел. Көненә карап дип әйтәм. Булай көндәлектә мин 11-12-га кадәр йокламыйм, әмма 11-12-га кадәр мин башламыйм. Мин ул моментта яисә күп китап укыйм. Мин теге ул моментта үземнең энергияне чыгарганмын дип әйтәсем килә, башламау мәгънәсендә мине кабул итә алам, мәгълүматны яхшы кабул итәм иртә белән. Яисә китап укыйм, яисә анда үз эшләрем белән ноутбукта нидә утырам. Обедтан соң инде төштән соң минем башлана эш моментлары, ул да булса, я студиядә яздыру, я студияң кая? үземнеке юк, чакыралар мине музыкант буларак. Шул ук. Төрле студияларга. Төрле студияларда. Кемнәр белән хәзерге вакытта син эш итәсең? Без белгәннәрдән мәсәлән. Я белмәгәннәрдән дә булса ярый. Белмәгәннәрдән. Сез кемнәрне беләсез? Фольклор төркемнәре алып бар бит инде. Шул исәптән. Алар белән дә эшне эшлисең инде. Алпар белән башыннан мин 18-нче елдан кайран күп эшләдем. Анчы бит аны күрмәймен. Сен инде сиңа сорау нигә күрмәдең? Сукыр дигән. Алар белән син йөрисеңме, сәяхәт итеп каядыр чыгасызмы гастрольләргә? Йөрдем, әйе. Нәрсәләр ошыймы? Ошыймы сиңа алар белән йөрү? Бу сорауларга җавап бирмичә калдым. Чөнки шәхси мәгълүматлар анда күп. Име? Әйе. Бу бик Күбрәк инде менә ахырын теге нәтиҗә ясап әйтәм, хәзер инде күбрәк үзем. Үз өстемдә. Сизелеп тора. Син теге әйтәм бит, син әйтәсең кешеләр белән, кешеләрнең фикерләре, кешеләрнең проектлары, алар минем өчен туры килмәскә мөмкин дип әйтүең сизелә. Димәк, син теге чын күңелкә псих-одиночкага Әйедер, туры килмәүдән түгел, мин сизәм, билгеле бер төркемгә кергән чакта да, әйме? Сез билгеле бер дәрәҗәгә җиттең. Ничек әйтим инде? Түшәме бар. Түшәме бар, әйе. Үзең өчен түшәм. Һәм инде әзрәк юлны үзгәртергә кирәк дигән минем очракта. Шул. Менә бу күбәй бер кызык име, ләкин син үзеңнең керттермисең. Моны әйтмим, тегенне әйтмигә әле дигәнсең име. Бу ябыклык ул каян килгән микән? Кичкенәдәнме, тәрбиядәнме, яки ниндидер үрнәк булган микән? Кемдер ачык булгачтан аны топтап киткән моментлар булганга күрә. Юктыр, үзем ачык булганмындыр, элегрәк. Ачык булганга күрә син бер тапкыр сиңа кемдер Юк. Вакыт барбы яшь барган сайын әзрәк уйланасың дигәндә үзеңне син үзең белән әңгәмә башлана. Менә шулда гына мин теге үземә нәрсә кирәк, нәрсә ничегрәк кешеләр белән аралашырга дигәндәй шуңа өйрәндем. Китап укыйсың дисең синме? Нинди китапларны укырга яратасың күбрәк? Әдәби буламы? Әдәбиятны бик якын күрәм. Шул исәптән рус әдәбиятын, чит әдәбиятын безнекен, шигъриятны, шул әдәбиятны бер өлкәсе дип әйтим, поэзия. Шигырьләрне укыйсың име? Шигырьләр язам да укыйм. Язасың да. Кара, менә мәсәлән, мин синеке 11дә, син 11дә укыйм дисең инде име китапларны. Мин 5тә торам иртәнге. Һәм сыйырсау. Мин шундый эшчән булдыклы хатын. Һәм уянып бит булмый бит инде, иртә бит инде аңлашыла. Караваттан да торып булмый. Мин тотам да китап укый башлыйм. Кемдер әйтә, мин йоклап китәрем ди. Миңа ул менә энергия бирә, кенә укыйм да 1 ярты сәгать и уянып китәм дә. Шулай эшлим мин. Үземнең көнем шулай башлана. Нәрсәгә әйтәдер мин моны? Һәм бу минем шундый хәтлек керде привычкага, рәхәтләнеп менә шулай итеп уку. Син дә менә бу сиңа авырлык китерми китапны кулыңа алу? Әгәр дә укыйсы килми икән укымыйм. Мин теге үземне көчләп эшли торган кеше түгел. Соңгы укыган китапларның кайсыларына менә вак миңа ошады, менә кешегә әйтерим, менә моны укыгыз әле сез дип. Менә мин теге бер проектка алынган, шул проект кысаларында кирәк булгач укыдым. Шыңгыз Айтматовның "Анам кыры". Ана чөнки тиздән була ул, имеш, шуны әйтәсем син. Әкият курчак театрында чыкты инде ул. Анда Миләүшә Хәйруллина исемле композитор, композитор музыка өчен җаваплы иде. Һәм анда Курай партиясен ишетсәгез ул мин. Анда спектакль буе идеаллык әйе. Менә Миләүшә кызык эшләде. Теге ул бит Шыңгыз Айтматов кыргыз, яртплаш кыргыз дигән әтисе ягыннан кыргыз. Һәм ул менә ул яклардагы уен коралларын, безгә хас уен коралларын, менә аутентик уен коралларын кертте. Яңгырашка думбра, кылкубыз, Курай. Бик үзенчәлекле яңгырашка
ие булды ул шушы эше белән. Яңа да Мин бик ул ошады. әсәрне караган, Нәүрүз булган бит фестивале Ая. Казанда. Һәм алар кыргызлар алып килде бугай ул спектакльне. Ага. Ул көчле әсәр һәм менә бу әкият театрында аны кую, аны бит инде бу 16+ дип әйтергә була микән ул спектакльне. Аны Яшьчекләүен балаларга хәтерләмим. кебек. Яшьчекләү 12+ булмады микән анда? Бәлки он алты. әзрәк кенә подросток булырга кирәк. Әзрәк кенә акыл инде тормыш тәҗрибәсе булырга тиеш аудиторияны аны карар өчен. Чөнки балалар аны карый алмый кебек. Карый аладыр. Нәрсәгә балалар ишектәргә? Үлем турында балалар белән сөйләшеп буламы соң менә шундый кешеләр Нигә? яшьтәге? Хәзерге заман балалар бөтен нәрсә нәрсәдән генә теге зомби яшикне караса да гына анда бөтен җирдә шул күрсәтелә бит. Хәзерге балаңа әсер дип уйлыйм. Карарга. Үзе кабул итәргә дип әйтмим болай. Син үзең булдыңмы премьерада? Булдым. Карадыңмы? Әйе. Анда димәк курчаклар белән, димәк мин күз алдыма китерәм инде. Мин адамнарны караган кеше, чөнки әкият театрында анда да бит инде курчаклар белән уйныйлар шундый көчле безнең әдәбиятның әсәрен. Бу да шундый авыр тема курчаклар белән күрсәтү. Бу шундый Бик гениаль эшләгән Илгиз абый. Зинев режиссер иде. Чөнки теге мәгънә ягыннан да биреп бетерү кыен. Бөтен моментларны күрсәтеп, әмма ул бөтен планны кулланды. Теге алгы план, арткы план. Һәм курчакларның размеры да теге үлчәме дә бик ни иде. Кулланылган. Мәсәлән, ананы ул кешенең реаль буенда ясады. менә бит. Кечкенә башка курчаклар кечкенә булай әйтүем инде. Чагыштырганда. Ана төп герой ул зур, менә Әйе. кешенең Кеше буенда. Ага. Моны карарга кирәк әлбәттә. Кирәк. Карамаган кешеләр карарга, чөнки чыннан да Чыңгыз Айтматов та бик билгеле шәхес, көчле яза торган һәм Илгиз Зәйниев да безнең бер дигән. Һәм Миләүшә безнең хәзер Ильяс Курай ойнаянда. Миләүшә Хәйруллин композитор. Әйе. Аны да белергә кирәк. Бу беләсезме, сезне шундый сәләтле кешеләр бер урынга ничек җыела микән? Син ничек аңлата аласың? Менә ничек сез табышасыз бер-берегез белән? Ничек табышабыз? Әйе. Ну, бу очракта мине Миләүшә чакырды проектка. Бик кызыксынып алындым. Чөнки ул әсәр якын иде, аңа кадәр да укыган идем. Шушы спектакльгә студияда яздыру алдыннан теге реаль музыкантлар спектакль вакытында уйнамый. Студияда алдан яздырдым бөтен әйберне, моментларны. Һәм аның алдыннан да укыган идем. Безнең Миләүшә белән инде безнең ахыргы елларда теге иҗади дуслык барлыкка килде дисәм, дөресрәк булыр. Бу беренче генә проект түгел. Аралашканга күрә инде, име? Әйе, бер даирәдә аралашып, дуслашып, аралашып. 1-2 ел элек, 3 ел дип әйтергә кирәк инде. Миләүшәне мин менә күргәли идем. Кайдан әсәр язып алганын беләдерим, ләкин хәзерге вакытта ул шундый яхшы вариантын әйтәсе килә инде. Күп булып китте. Менә хәзер ул бөтен җирдә дә Миләүшә дип Ул сөйли. башта да күп иде аны сизмиләр иде. Ничек нигә сизмәгәннәр микән? Ничек уйлыйсың? Ничек әйтим, яшьләр дигәч барбер. Өлкән буынның элитаның дип әйтик инде. Куштырнаклар эчендә. Яшьләргә барбер мөнәсәбәт әзрәк башкачарак бит. Бу уйлар яшьләр нәрсә булдыра инде алар. Хәзер инде барбер әзрәк исеме дәрәҗәсе үскәч кешенең аны сизә башлар дигәндәй. Шул. Мине уйлавымча. Сине сизәләрме? Син ничек уйлыйсың? Белмим. Аны мин сине сизмәгәнмен. Син сизмәдең. Теге элита. Белмим, сизәләрме юкмы, Аллага шөкер теге. Сиңа кирәкме менә син андый моментың бармы? Максатым юк. Максатың юк. Бер 2-3 ел элек булса әйтерим теге башкачарак уйлыйм. Ой, мине белсеннәр дип кычкырып китеп йөридең. Хәзер инде әзрәк. Нәрсәсе үзгәрде? Мин үзгәрдем. Булып чыкмаганга күрә. Менә була бит мәсәлән, кеше әйтә: "Ой, юк, миңа мәхәббәт кирәк түгел, мин мәхәббәтсез дә яши алам" дип кеше сөйлиме? Ну, ул дәврдә шулай уйлыйм, ләкин бераз вакыттан соң сора. Мәхәббәтне эзләп тапкач. Бәлки синең теге билгеле буласың килә дип әйткәнсең дә, булып чыкмаган, бу вариантта булырга мөмкин һәм син. Мөмкин. Юк, миңа кирәк түгел ул дип. Йөрисең хәзер. Хәерлесе шулай булгандыр. Хәерлесе шулай булгандыр. Аллаһ Тәгалә сиңа шулай. Бик җиңел бу Аллаһ Тәгалә дип кенә әйтү, бик җиңел. Менә шулай булган. Димәк, син үзеңнән теге. Юк, үземнән җаваплыгын алматмыйм мин. Мин һәрвакыт әзрәк теге дингә нигезләнеп дигәндәй. Шул. Дин буенча музыка ул бит харам. Нинди музыка харам?
Һәм ул кайда язылган? Белмим. Сен кеше фикерен әйтәсең. Әйе, ишеткәнне сөйлим. Мин Коръән укыган кеше түгел. Коръәндә турыдан-туры музыкага чикләү юк. Мгм. Менә мин сән интеп җавап калганын үзең белән торсың. Мен кайдыр укыганым бар шундый. Беләсеңме нәрсә? Мин хәтерлим, ул Үземтәне ул Шиһабеддин Мәрҗани әйткән сүзләр ул. Искә төште. Музыка ул харам түгел дип әйтеп, ул йөргән аңлатып, теге татар халкына җиткереп йөргән. Хәтерлим, шуңа күрә менә Ул аңлаткан мәсәлән, мисал өчен әйтәм, башка галимне, Кайым Насыйрилар мәсәлән, дин әһелләре шулай ук исәптәним. Үзләре музыка коралларында уйнаганнар. Скрипкада ялгышмасам. Кайым Насыйри. Әйе. Ялгышмасам. Син скрипкада беләсеңме? Юк. Бу авыррак име, иң авыр корал дип. Авыр түгел, һәр корал үзенчә авыр. Ниме? Җиңел авыр юк. Курайда әзрәк кенә теге рәсемдә чыкмыймы яна? Өлегә шуз уйнамый бит инде. Үзеңә уйнарга кирәк барыбер. Нигә синең нигә сине берничтән баянга бирделәр? Бирделәр булып чыгам син. Үзең бардыңмы? Ничек сойлан син? Ул бит авыр корал. Аны күтәреп йөрергә кирәк. Мин гел күз алдыма китә дим теге виолончел бит име корал бар. Ул шуны күтәреп йөриләр, безнең сыйныфташлар каядыр тегендә монда. Мен ничек шуны сойлаган инде, авыр бит инде ул дип курайнага сойласаң. Син бит гашык булгачтан сөйләмисең кешене. Гашык буласың да, кешегә әйтмисең бит, ой, уйлап бирмисең, мин моны нигә сайладым икән дип. Ничек бар шулай яратасың? Монда шундай очраклар. Син шулай баянны күрдең дә, мин менә Юк, баянны күрдем дә түгел, мин классташ егет, ялгышмасам. Сыйныфташ егет, беренче класста, беренче сыйныфта булганда, музыка мәктәбендә йөри, район үзәгенә. Ул индирмәдә бәйрәмдә чыгыш ясадым, соң яңа ел мисың, көзгә бал микән булды. Һәм шунда мин теге кызыксынып карап торам вакыт. Шуннан киттем, ялгышмасам. Кешедән күреп инде бу чыгай. Әйе. Аңа ошарга теләпме? Юк. Нәрсә? Сиңа ана уйнавы ошадымы ул баян? Яңрашы шагындыр уен коралны. Шуннан мин дигән беренче сыйныфта, икенче сыйныфта аралыгындадыр, менә хәтерләп тә бетермим. Кичкенә чакта инде 6-7 яшьтә. Шулай ук әниләр янына килеп, менә шунда Юк, әниләргә дә әйтмичә киттем, ялгышмасам. 6 Мин яшьтә. ничек, ул да район үзәге 7 километр, 6-7 километр. Мин шу класс сыйныфташ егеткә йөреп киттем, әтине әйтмичә. Һәм барып кайткачтан әйттем, мин шунда бардым дип. Язылыйм әле дип. Башта барып кайттым, күз белән күреп кайттым дигән. Мин кичкенә чакта шук идем. Хәзер дә шук аны. Бик сизелә. Хәзер Шуклыгың. Кара, димәк син беренче коралың уйный белгәнең баян булды, курай булды, дамбра булып чыга инде име? Юк, дамбрада уйнамыйм. Кайсы кылда Кылда уен уйнамыйсың? коралларын мин үзе әлеге дәвердә. Мгм. Мин күрәк шу өрмәле. Курайлар, кубызлар, сазсыбызгы дигән акарины создание салган грин. Тавыш белән җырлау синең бармы? Андый сәләтең. Үзем өчен җырлап бирим. Мгм. Килеп, булай кеше янында юк. Сәхнәгә чыгып җырлау Юк. синең башыңа килми инде. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Менә мин әтинең журналында имешләгәнем, безнең мирас дип аталады. Һәм алар да диге югалып бара торган коралларны, нинди алымнарның турында язылар мәкаләләр. Һәм анда Сибир татарларының үзләүне беләсеңме син? Үзләп беләм. Горловой пение белмәгән. Тамак белән җырлый. Әйе. Менә ул да бит булып чыган ниндидер менә татарларга хас булган музыкаль корал, менә тавыш. Ну, дөресен әйткәндә, иң беренче барлыкка килгән музыка коралы ул кеше ачкан, ул кешенең тавышы. Һәм шуннан, шул дәвердән бирле килгән. Ул һәр халыкта үзенчә күләмдә, үскән дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә бар. Мәсәлән, шул ук Алтай якларында, Тыва якларында ул бик Әйе, әлдә калган ул. әлдә калган әйе. Безнең җитер менә сүрелгән, биткән, онытылган Әйе. чыга. Кайнатма. Дуслар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Сез аны я карыйсыз, я тыңлыйсыз. Тыңлыйсыз аны әлбәттә Болгар радиосында, карыйсыз Ями Music лейблы площадкаларында. Кайнатма подкастына без сәләтле һәм билгеле шәхесләрне чакырабыз. Бүген безнең кунакта Ильяс Фархуллин. Казанда менә хәзерге вакытта син сизәсеңме, татар мөхите, мәдәнияте кирәгрәк була башлаганын? Әйтә алмыйм. Кирәктер. Мин генә сизмәгәнмендер.
Син юк менә син әйтәсең бит кешегә таянып эшләмим, булдырмыйм үземнең проектларымны, үземнең эшемне дисең, име? Ләкин барыбер менә бу мине аптырата. Булдырылган икән нәрсәдер, нәрсәдер эшләнергән икән сәләтле кешеләр дән, име? Чөнки сәләтле кешеләр бик аз. Һәм аны кешегә Алар җиткермәү. күп, аны күрә белүчеләр аздыр. Һәр кеше үземе күрә алмыймы сәләтен? Сәләтле кешеләр күп дип әйтү. Әйе, сәләтле кешеләр күп. Ләкин алар менә барыбер син сәләтле һәм син үзеңнең миңа барыбер күрәләрме минем эшемне юкмы дигәнең, димәк син аны җиткерәсең дә килми булып чыга бит. Аның шуңа таба эшләмисең булып чыга. Мәсәлән, Миләүшә Хәйруллина белән Илмир Низамовны үрнәк итеп куйсаң, алар үзләренең һәрбер проектын күбрәк кеше белсен, ишетсен икән сизелә. Алар аңа менә тартылалар. Әйе. Синең андай бер юк булып чыга. Син аны Юк дәрәҗәсендә үк дип әйтмәсәң, бардыр ул әс күләмдә. Вакыт ишетмәгәндер. Әлегә үземә җыям да билгеле бер шартлап. Минемчә, синең йөргән кызың бармы? Дип сорасам ярый. Шәхси моментларны мин җавап бирмичә калдырам. Ну, ярар. Җитди сак астында дип. Күп очракта мин сизәм, мәдәнияттә яки сәнгатьтә булган егетләр, яшь егетләр, алар бирелеп эшлиләр, язалар, булдыралар. Аннан соң инде ниндидер хатын-кыз барлыкка килгәчтен күп очракта я гаилә барлыкка килгәчтен Басылалар. Басылалар. Нәрсәгә? Чөнки акча эшләре кирәк. Акча китерми күп очракта, име? Сен мен нинди басылган дип беләсең. Юк. Син әйтмисең бармы син юкмы икәнен? Әйтмисең бит син. Шуңа күрә мин белмим синең кызың бармы юкмы. Ләкин менә күп очракта егетләр ир-атлар юкка чыгып бара, чөнки аларны тормыш баса, аларга акча эшләре кирәк, бала турында, гаилә турында уйларга кирәк. Шунда мин аңлыйм. Алар юкка чыгуын. Чөнки чыннан да гаилә өчен хатын-кызны ашатырга кирәк, баланы ашатырга кирәк. Хәзер үк менә инде әле булмаган очракта мин язам да, язмамны каядыр җыеп барам, бәлки аннан соң ул шартлап чыгар дигән әйберне мин аңлап бетермим. Мин язам да җыеп кына бармыйм, яны күрсәтеп барам. Шул ук Instagram һәм башка. Тыелган социаль челтәрләрдә дә социаль ВКонтактеда күп өлешен димим, әмма дә ләкин теге санлы өлешләре. Үзеңә ошаганны инде теге, име? Үзем ошаган дип әйтмим, миңа берсе дә ошамый. Ничек син ошамаган булса да күрсәтәсең. Чөнки миңа ошамаган дип булса, мин аны теге күрмәсләр ярый әле дип кенә теге калдырырга тырышам. Алайса бер нәрсә чыкмасы минем, бөтенесен куймыйча барсам. Нигә син шундый критик яктан карыйсың үзеңә карата? Билгеле бер ни куюдыр. Ничек атала? Планка. Үземнең сәнгатемә дип әйтү дөрес булыр. Инде үзем эшләгән мираска, үзем эшләгән мираска билгеле бер шул югары дәрәҗә кую. Чөнки алай булмаса, үсештә булмаса иде белем. Мин беренче чиратта син үзеңә Юк, әлбәттә критика булырга тиеш, ансы аңлашыла. Ләкин бөтенләй теге ошамый дип, ошамаса да бөтенләй ошамый түгел. Өлешләп. Кире кайтарга ярыйм син, кайта бас җиткергә ярыйм. Нәрсә әйтсәм дә, синең җавабың син сизәсең, име? Спорлашып китәйме? Алай дип әйтмәсем, алай дип әйтмәсем. Чөнки теге мин әйткән җавапны син барбер бөтен кеше шулай үзенчәрәк кабул итә дип әйтим. Әйтелгәнчә түгел. Менә шундый моментлар. Мин әйткән җаваптан кеше нәрсә ишетәсе килә, шуны кабул итә. Нинди генә кеше белән сөйләшсәң дә шулай ул. Ул теге син әйткәнне бит 100% кабул итми. Үзенең нәрсә кабул итәсе. Кәҗәмегезме? Гороскоп буенча кем син? Мин Кушкар. Кушкар кем булар ул? Овен. Менә шул бит Кушкар. Кушкар да туры килә. Шамис гороскопка Мин ышанмыйм. Син туры киләсең. Юшыннан да нәрсә әйтсәм дә син инде теге капма каршы фикердән башлыйсың фикереңне. Сорау мин син белән спорлашырга җыенмыйм да кебек. Мин спорлашасым килә. Бәхәсләшәсем. Әйдә бәхәсләшик. Бу бит инде чыннан да сиңа 24, миңа 39. Безнең теге чор арасында зур. Име? Һәм син үскән чорда ул бер төрле син авылда үскән, мин шәһәрдә үскән. Безнең нәтиҗәннән да темпларыбыз да, темпераментларыбыз да төрле. Бу сизеп тора инде менә монда да. Һәм син сәләтле, мин сәләтсез. Монда безнең аерма шугадык. Һәр кеше сәләтлән белүгенә кирәк нинди өлкәдә икән. Син алып баруда сәләтле дип.
Дип әйтәләр хәзер, Дип мин хәзер әйтик, чыга инде ул әкрен генә кемдер чыга, менә Ильяс аркылы чыкты бу минем сәләтем. Менә бунда да сине Ильяс бит инде әйтә. Ильяс Гафаров, Ильяс нинди ничек? кеше чакырганын белмим, ким чакырган. Гафаров Ильяс әйтте. Менә ничек без аны бәсешмин, ничек аны аралашмын. Ул бит шундый күп итеп сәяхәт иткән, ул шугатык милли коралларда уйный торган кеше дип сине шулай дип сөйли. Аңлыйсыңмы? Дәртләнеп. Әйбәт. Әйбәт, әйе. Димәк, менә ул сине теләгән халык сине күрсен белсә, ул бит продюсер, ул бит күреп ала теге сәләтле шәхесләрне. Һәм ул менә сине этәргеч бирә сиңа, менә монда, менә бу аудиториягә, безнең аудиториягә үзеңне әзрәк кенә теге күрсәтеп алуыңны. Әйбәт. Әй. Нәтиҗә. Шуның белән әңгәмә тәмам. Тек, алайса менә син кайсы темаларга менә үзең сәгатьләр буе сөйләшергә әзер. Мәсәлән, мин социаль челтәрләрдә эшлим бит инде 10 елга якын. Һәм мин сәгать буе туктаусыз сөйләшә алам темага. Ә синең бармы шуның тема менә бирелеп туктагым торган? Нинди кеше белән сөйләшүгә карап. Мин сине белмим, шуңа күрә нинди темага сөйләшергә икән әйтә алмыйм. Менә әниең белән. Әни белән мин сәгатьләр буе сөйләшә алмыйм. Дөресен әйтәм, аны әтиәни дә белә. Теге мин алай ачылып китеп, чөнки мен ахыр чиктә нинди нәтиҗәгә барып җитәчәген аңлыйм. Әтиәни белән сөйләшү. Талашу белән бетәме? Юк, талашу. Нәрсә белән? Талашу да түгел, ничектер әйбергә. Аңлашылмаслык барлыкка киләдер инде. Аңлашмаслык түгел, безнең һәр сөйләшү әтиәни белән ул безнең теге киләчәк өйрәнәсең, тегесе мамасы шуңа барып та аеруча әни белән. Но минем бер мизгел име туктаусыз шылтаткан саен гелне көн саен сөйләшәсең инде. Балам булса иде. Шуның белән бетәдер. Кайчан битри. Трубканы куя башладым. Мин еракта яшим бит әни белән. Әле үпкәлиләр име? Мин үпкәлиләр, мин елларык дәрәҗәгә җитәдем. Ул бит шундый ордыра. Димәк, сиңа да шундый менә басым ясыйлар инде әниләрең. Ясадылар. Хәзер дә алар әзрәк кенә аңладылар. Хәзер инде әзрәк нитләр. Теге барбар ачылмаячагын беләләр. Теге аларга әйтмәячәксең инде син алдан. Менә бу кыз белән башладым. Вакыт җиткәч әйтәм. Мин һәр вакыт җавап әтиәнигә вакыт җиткәч беләчәксез. Иң беренче беләчәксез вакыт җиткәч. Шул. Әйе. Ярар, әни белән түгел, якын дустың, исемен чыган якын дустың. Якын дус, синең күз аллауда якын дуслык кем? Беләсеңме, якын дус, нәшин яхшы сорау бу. Минем өчен ул минем апамдыр хәзерге вакытта. Апам? Әйе. Айсыл. Әйе, Айсыл. Чөнки мин хәзер Линария Мөслимә белән ул мин иң якын дуст, подружка инде име. Аннан соң тагын бар берничә урыс кызларым да, алар подкастны карамаячаклар, шуңа күрә әйтмәсәм дә була аларның исемнәрен. Ләкин ахыр чиктә барыбер ул Айсылга килеп кайта. Чөнки мин барыбер нәрсә акча җитмәгән вакытта да. Битем, Линарига язмый бит инде акча бирәле, пожалуйста, дип. Айсылга язасың. Ул бит шунчыннан да менә шундый сине аңлый торган, аннан уялмыйсың, уялу моментлары юк. Ул сине аңлый. Һәм Айсылга сөйләмәсәң дә, әйтмәсәң дә аңлый торган кеше. Мәсәлән, ул менә карый да аңлый. Моның йөрәге шатнаган икән. Бу сорарга ярамый. Чөнки минем эшкә керү, минем булган хисләрне камаштыру, ул начарлык китерә икән, аңлый ул. Сорап та бирми тормый. Менә шундый кеше ул дус булып тоела миңа. Сүзсез дә аңлый торган. Сүзсез дә аңлый. Алай дисәм, минем дуслар юк дисәм дөресрәк булыр. Якын дустым дип әйтәм. Болай инде иң якын кешедер. Дус дип санамыйм, абыйдыр. Ул да, әйе. Чөнки теге абый белән без күп сөйләшмәйбез. Бер йортта яшәп, бер фатирда яшәп дип әйтәйин. Хәзерге вакытта бергә яшисез. Әйе, бер фатирда яшәп, без кай вакыт 3-4 көн күрешмәйбез. Чөнки мин кич белән кайтам. Ул инде йоклый диген. Абый иртә белән китә, мин йоклыйм диген. Атынлар бер күрешмәгәндә бер фатирда яшәп. Әмма ләкин теге моментында, мизгилдә мен хәзер аңлый башладым, аеруча яшьлеккә барган саен. Абыйдан да хәзер моментта абыйдан да кадерлерәк кеше юк икән. Әтиәнне санамыйча инде булай. Минемчә бу бик дөрес. Аларга да ачылып бетмим, абыйга да ачылмый, но аны аңлый. Ул артыкта син апаң шикелле. Ул казымый хамын ишкә таба. Күз карашыннан аңлый дигәндәй. Ярар. Аңлар. Бу минемчә бик әйбәт фикер. Теге иң якын туганың синең дустың, синең якын кешең булуыңны аңлау.
Чөнки менә без бер Айсуга 28 булганчыга хәтлек микән без бик тату булмадык. Без талашып яшәдек, бик начар безнең аралашу иде Айсу белән. Бездә кичкән чакта Сугышлар булды инде. Егетләрнең тем более диген. Яра, сорауның моменты нәрсәдә иде? Бармы сине шундый кеше менә утырып, чыннан да сөйләшә торган? Әйдә табыйк бу кешене. Юк, үз-үзем. Үзең. Әйе. Үзең белән нәрсә турында фикерләшеп утыра аласың менә? Бөтен нәрсә турында. Мгм. Шул. Ну, Айса, нәрсә ул? Дәрт, хис турында уйланып утыру, хатын-кызларның нинди булуы, сиңа карата нинди хистәр, тойгылар хис итү, аның турында син үзең белән яшәсеңме? Рефлексия буламы? Хатын-кызларны миңа карата? Әйе, Юк, күбрәк минем аларга карата. билгеле бер затка карата дип әйтим. Алар димик. Синең бер затың бар, син аның турында инде аңа карата хисең бар, һәм шул хисләр Ну, турында. уйландыра инде барыбер. Мгм. Уйсыз кеше. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә имеш ул. Бу беләсеңме нәрсәсе белән кызык. Күп очракта ир-атлар үз хисләрен күрсәтмәскә тырыша бит инде, име? Һәм хатын-кыз бәлки белмидер дә син аның турында уйланып яшәү турында. Аны ничек күрсәтергә кирәктер бәлки. Син минеке белми әйтәсең. Әйе, Белә. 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 Белсә дә сине үз итми инде, име? Нигә мин бит үз итми әйтмәдем? Бәлки үз итәдер. Син нәтиҗә ясап куйма алай. Юк, белә дип әйтәм инде. Мгм. Минем күбрәк теге алай җентекләп мин сойлап уйлап бетермим. Мәсәлән, син әйттең хатын-кыз турында дип. Бер башка уй килә, билгеле бер мизгелдә. Һәм шул уйың белән син янәшә калып, иң куркынычы. Иң куркынычы үз уйларыңда калдымы? Әйе, кай вакыт. Күп очракта без шуңа музыка куябыз, телевизор кабызабыз. Әйе, качыр өчен. Мин алай яратмыйм. Син уйлыйсың, Әйе. уйланасың. Мгм. Теге инде ул хисне басу нияте белән мин игътибарымны башка нәрсәгә юнәлтмим. Бәлки сәнгатькә, шигырьләр язарга син тартынамы шуның күңелең менә шул уйланган? Әйе, шул күбрәк шул вакытта языладыр. Шигырьләрдә. Күп очрак мин әтим бит язучы инде шагыйрь. Һәм аларга шундый сәләтле кешеләргә, әдипләргә аларга әзрәк кенә ниндидер стабильлек булмау кирәк языр өчен. Кебек тоела миңа. Алар шагыйрьләр. Алар синдә булышасың. Юк, мин аларның үз рәтеннәренә кертмим. Мин шигырь язучы дип әйтим. Шагыйрь дип чыгарып әйтәсем килмидер. Әмма дә ләкин күп очракта менә шул аеруча язучылар ул нестабильлек дип инде куштанаклар эчендә үзләре эзлиләр. Әйе. Язу нияты белән. Мин аны эзләмим, ул мин үзе табанчык бер моментында. Аннан котылу нияты белән генә инде мин язам. Чөнки язмасаң шартлыйсың дигәндәй. Шул. Син менә язгачтын, ятлап калдырасыңмы ул шигырь юлларын яки ул менә шул кагазда генә каламы? Кагазда мин бер шигырьне яттан белмим. Мгм. Бер күп дип сорасаң да мин сиңа сөйләп бирәм. Шуңа сорам. Сорамасаң хәерлерәк. Теге сәхифәмә каядыр куеп барам мин. Байтагын дип әйтәм. Кемгә багышланган бу юллар? Син аны инде җитрәсең Юк. кими, белдерәсең кими? Ул хис шигырь булып чыкты икән, кемгә багышланган. Син Белә үзең беләс килгән кеше үзе белән. син аны үзең хәтерлисеңме? Син менә бер ничә ел узгачтын, бәлки кем өчен язган инсең бу юлларны? Кем өчен үлеп йөргәнме микән мин дигән уйлар. Анда кем өчен дип анда сайлау зур түгел. Шулайрак әйтик. Шул. Вакыт узгачтын мин сиңа әйтәм, аннан соң исемнәре дә онытыла. Син әйт, синеке шулай булгандыр, минеке. Сайлау алай зур түгел. Йөрисеңме син концертларга? Нинди концертлар? Ну, менә ниндидер концертларга. Йөрим. Ниндидер. Нинди концертлар? Нинди концерт? Билгеләү кирәк. Юк, нинди концертларга йөрисең син, Айса? Миннән сорау. Ахыргы елларда классик концертлар бик ярата башладым. Баказага йөрисең инде, име? Шул исәптә. Тагын кая безнең куялар шундый концертларны. Опера, балет театрына. Мгм. Опералар, балетлар кай вакыт карыйм. Безнекен яратып бетермим никер Казанныкы. Күбрәк шит. Нәрсәгә яратмыйсың? Белмим. Нәрсәсе ошамый? Нигә яратмыйсың? Аның бәйлелеге бер, теге куелган спектакльләрне яратмыйм дип әйтүем түгел. Аларның эшләү ысулы. Сыйфаты ошамый? Юк, эшләү ысулы ошамый. Ничек соң менә айда безгә Чөнки теге бездән атала бит безнең Татар дәүләт академия опера балет театры дип. Анда безнең именно безнең язылган
опера балетлар юк дәрәҗәсендә. Татар телендә булганын Әйе. әйтәсең килсен дисеңме? Татар дәүләт булса да име, Әйе. татар телендәгесеннән дә Муса Җәлилгә багышланган, Шүрәле, Шүрәле балеты тагын нәрсәләр анда. Не, бетте дәрәҗәсендә. әйе. Опера, алайса, Мәсәлән, татар телендә бармы анда? Бар бит нәрсәләр. куела торганмы? Әйе. Димәк, сиңа татар телендә булырга тиеш име, не ул концертлар? Сиңа шул Татар телендә булырга тиеш, татар композиторлары, либреттистлары язган әсәрләр бик күп. Мгм. Әмма дә ләкин аны чыгару өстендә эшләнми дисәм дөресрәк булыр. Нәрсәгә менә без аларга бит акча эшләргә кирәк. Әйе. Ул опера балетына. Димәк, кеше халык Акча бармак. эшләү нияте белән генә әгәр дә мәдәниятның саклыйсың кирәк икән, Аларның андый максаты юк сакларга димәк. Димәк, аларга акча гына кирәк. димәк, максаты юк икән әзрәк Син башкача. һәм шул аларны шулай теге әзрәк кенә менә мәсәлән, мин татар телендә дөрес язылмаган кафеларга Хм. мин йөрмим. Бу минем теге мин аларга акчалата, карата теге инде. Рус теленә язган икрәс. Ну, анда хата юк. Анда Анда хата юк. анда хата юк. Мин андыйларга йөрмәскә тырышам. Димәк, без син шулай ук бу инде протест йөзеннән син аларны сайламыйсың инде. Әйедер. Безнең опера балет театры шул йөзеннән сөйләм. Ну, мин теге милләткә дә бәйлисем килми, әмма дә ләкин шундый зур мөмкинлекләр язылган әсәрләрне куярга, әмма аның өстендә эшчәнлек күрмәгәч, Бәлки аның сыйфаты дәрәҗәсе барып җитмидер. Куйганнар икән алар Тоскана дигән операны. Һәм аннан соң ниндидер менә татарчаны куялар име? Тоска. Тоска. Ой, гафтис Тоска. Ләйлә әзрәк кенә акыллы булып Тоска ягъни Тоска дигән опера куйганда бер сәхнәдә, аннан соң нидер татар либреттосы белән куелган опера, ну тортмый бәлки. Тарту өчен менә мин ничек күз алдым, менә алар теге халык йөрмәс дип уйлыйлар, халык дәрәҗәсенә туры килми. Әмма дә ләкин бит мәсәлән шундый сүз бар. Эстрадага да бәйле инде ул. Халык бер дәрәҗәдә икән, сәнгать әз генә югары дәрәҗәдә, әйме? И халыкка ошар өчен сәнгать әз генә түбән дәрәҗәгә төш. Булырга тиеш киресенчә. Сәнгать үзе артыннан халыкны өскә күтәрергә тиеш. Аудиторияны үстерергә тиеш инде, әйе. Әйе. Ләкин менә әйтәм бит, опера былай да авыр. Әйе. Име? Аңлаешка. Иң җиңеле бит инде Фирдус Тимаевны тыңларга. Лайса иде Фирдус Тимаевның опера балет театрында концертын куйык. Нәрсә булып бетер дигән. Бик кеше күпкә киләчәк, акча эшләячәк. Куябыз. Опера балет театрында. Юк, миннән торса, миннән торса. Кайры. Юк, әлбәттә мин анда басым ясарым, шуннан да Татар дәүләт театры дип Муса Җәлил исемендәге йөрткән Юк, син сорап куйдың, нигә ошамый дип. Мин Әйе. шуны җавабым шул. Чөнки теге мин чит ил, мәсәлән, шул Казахстанда, Астана, яисә Алматыда опера балет театрында аларның милли әсәрләре яңгырый. Безнең белән чагыштырганда күбрәк тә. Шул классик әсәрләр дә бар, евро теге академиялык. Нигез алынган инде классика дип саналган әсәрләр дә бар бездәге сыман. Әмма дә ләкин милли әсәрләргә дә урын бар. Син шунда эш йөрисең инде карар өчен, име? Юк, карар өчен түгел. Шунда эш буенча барган мизгелдә вакыт була икән, билет калган була икән, мин рәхәтләнеп барам. Яратам. Шул исәптән Абай операсын Алматыда куела, Астанада куела. Абайның либреттосы беләнме? Юк, Абай турында. Абай турында, Абай кунанмага багышланган Абай дигән опера, либретто Мухтар Әвәзов, шул исәптән казак классигында язучысы. Музыкасын кем язды? Латиф Хамиди һәм Ахмед Жованов. Латиф Хамиди безнең милләт кешесе. Казаклар өчен язып Юк, ята. ул Казахстанда исем теге зур дәрәҗә саналган композитор. Шул казаклар өчен язды дип әйтәм дөрес түгел. Юк, аны бөтен кеше бөтенләй уны сәнгать ул төрле телдә тыңлап була торган. Әйе. Ашап була торган әйбер инде, аңлашыла. Мин дә казакларны яратам, моны мең тапкыр әйткәнем бар инде. Мәсәлән. Мәсәлән, мин бөтен казак музыкаларын тыңлыйм. Мин хәзер Ями Мюзиктан кала музыкаларны Аларның бик һәм казакларны тыңлыйм. Чөнки Үзенчәлекле нәрсә ошый миңа. стиль. Беренчедән, алар шундый итеп, кызык итеп урап эшли дә казаклар име. Анда казак теле дә бар, урыс теле казак дә бар. эстрада турында сөйлисең. Эстрадасы булсын инде. Эстрадасы безнең дәрәҗәдәдер.
Сен әзірәк башка юнәлеш альтернатив музыка. Альтернатив, ну эстрада бит, альтернатив музыка, эстрадасын тыңламын мен. Мин дә яратам. Казакларның альтернатив. Мен анда без аны сешкән Зөлейха Камал белән дә Дуд on the guitar, Нурбек исемле егет, аннан соң Дархан Жус, аларны мин бик яратып инде тыңлыйм. Алар бик көчле. Чөнки чыннан да әйтәм бит, музыкасы яңаша булса да, ләкин аларның гел нинди булса да элекке кораллар кушылган. Әйе. Шунысы белән алар шундый аутентик булгачтын, шундый күңелгә ята торган булып чыга. Һәм нәрсәсе ошый, мин ул текстларны аңлыйм. Шуңа күрә инде алар белән бергә җырлап, ул мәгънәсен аңлагачтын тагын да күңелдерәк булып тоела да. Шуңа күрә монсын мин аңлыйм. Казаклар алар бүтән яктан да хәзерге вакытта әзрәк кенә бездән алдынгырак. Кинода, музыкада булып чыга инде, клипларын бер-беренә караганда да барысы да әйбәт эшләнелгән. Ну, синең күзлектән шулайдыр. Ә булай инде күп өлкәдә, мин дә сизәм аны. Шул, ну, эстрада бер тирәдә, мин эстраданы яратмыйм, безнекендә аларныкында дигән. Ой, минем бер мизгел моя волна бузылды. Ничектер миңа эстрада керә башлады. Татар эстрадасы да керә башлады. Аннан соң казак эстрадасы да. Мин туктаусыз колак белән күчерелә бит инде. Колакчыл белән күчерелә минем. Имгеле шо бәреп йөрим колакка. Нәрсә соң? Әйтәм бит түгел Марат Яруллинның җырлекте. Үләм дип торам, әйтәм, нәрсә, что за дичь? Марат Яруллинның фанатлары караса. Алар беләләр ул җырны. Мин алар белән җырканым бар. Тукран дип аталам шунда кытышкыш. Жыгылмен. Сәер җыр. Мидем, что за дичь дип күчердем, мен соң кайтып, кире кайтып, мен нәрсә кем булды соң әле бу дип карасам, Марат Яруллин икән. Нормаль җырлары бар дип миңа анасын әйттеләр инде. Ансына да шаным. Әйдә казак тематикасына кирип китте икән. Син ашадыңмы? Әйдә сөйлә. Мин яратам. Әйдә, мин дә яратам, әйдә. Сорау. Табыш. Өзен дигән лейбл бар анда. Менә Әйе. Өзен лейблын мин бик кытышкыч яратам. Алар эшләгән әйбер минем өчен шундый яшь егетләр, яшь кызлар, шундый аларда рэпны да укый торган кызлар бар. Шундый туры килә ул аларга. Син аны карыйсың, алар шундый матур киенәләр, образлары, визуаллары. Соңгы менә Көктү дигән клипны яратып күрсәтәм мин бүтән дусларыма да, бүтән Башкарчысы кем? Хатırlamыйм. Ирина Кайратовна. Көктү дип атала торган клип. Аларның азрак бүтәнесе казакча дип әйтмәсәм, инде бу. Мин шуңа күрә Ирина Кайратовна дип әйтәм. Мин казак музыкасын тыңлыйм. Ирина Кайратовна скриптонит диләр миңа, әйтәм, юкла инде, әйтәм, ул урысча җырлаган җырларны мин тыңламыйм. Мин шулай дип кемдер кертә башлады, һәм Ирина Кайратовнаның иченнән дә клиплары да аларның бик милли, бик шундый режиссура белән кинога охшаган. Һәм анда барысы да менә казакның ниндидер тарихы салынган. Сен белмисең икән, сен аңлап бетермәскә мөмкинсең. Аларның клипларын, отсылкаларын, нәрсәгә анда шуны тыгалар. Менә ул миңа аларда ошый. Менә именно Ирина Кайратовнаның группасын әйтсәм инде. Һәм анда Көктү клибын караганда алар амаш ясыйлар Заводной апельсин дигән кинога. Стэнли Кубрикның. Сен караган бармы ул киноны? Менә шуңа алар шия костюмнарын кигәннәр, шундый ошаган егетләр. Һәм аны да менә хәзер мин аптырыйм син ул киноны караганга, чөнки ул кино 1971 елгы кино. Мин яратам элекке фильмнарны карарга. Кайсылар? Менә күптән мин 4 көн элек карадым. Тагын бер тапкыр Заводной апельсин киносын, чөнки менә чыннан да бу клипта мин рәнҗетеп караганым бар. Мин тагын бер тапкыр искә төшерим әле нәрсәгә миңа ул кино ошаган икән дип. Һәм хәзер карагачтын тойгыларым икенче төрле булды. Ну, һәр өлкәдә шулайдыр ул. Теге үткән әйберне кире кайтарсаң, син инде башкача шул укыган әсәр булсын, фильм булсын, музыка булсын дигәндә. Син аны сюжетын хәтерлисеңме менә ул киноны? Ну, шама белән. Әзрәк сай хәтер. Анда бит бик күп теге интим сценалар. Анда бик күп теге кыйнаулар, кон. Аны менә хәзерге вакытта карау, ничек аны 71 елда төшергәннәр микән дип мин аптырап карадым. Менә ул шундый кыюлык. Заманасы шундый була. Анда рөхсәт булган күпрәгеме? Белеп әйтмим, ул сорда яшәмәдем бит. Инде барбы син киноларны карагансын, карыйсың. Ну, теге чагыштырганда күп әйберне ачыграк әйткәннәр димме соң, җиткергәннәр. Янда теге либерализмнар да булмаган, теге моны әйтергә ярамый, теге суд вариантлары да булмагандыр индеме? Теге куркыта торган. Хәзерге вакытта бит кинолар төшергәндә, нәрсә әйткәндә син уйлап сөйләшәсең. Кемдер үпкәләргә мөмкин. Хәзер заманасы шул.
Шуңа күрә уйлап сөйләшеп утырам. Шотрын бүтүндөй сөйләшкән булды. Бер көндәп күрәтмәсен. Әгәр, ну, заводной апельсин булды ди. Тагын нинди кинолар караганың бар синең менә элекке? Исемнәрен сорыйсың син, мин хәтерләмим. Сюжетны сөйләм, мин искә төшерермен. Яраткан әсәрем бар, Джек Лондон Мартиниден. Укыдым икән. Аның буенча итальянецлар фильм төшергән. Караган юк. Ну, мин Мартин иден әленчә курккан кеше. Бәлки ул хәзерге заманда төшерелгән, әмма теге башка ул чорныкы итеп күрсәтелгән, обработкасы эшкәртү шулай ясалган. Миңа бик ошады ул фильм. Нәрсәсе белән? Шул элеккегечә булуы беләнме? Сюжеты белән? Юк, ничектер актерлар да бик үтемле уйнады. Һәм эчтәлеген, асыл эчтәлеген бик яхшы бирделәр. Шуны белән ошады. Ярар. Анысын да карарга кирәк булыр. Тагын нәрсәне искә төшерәсең? Бетте. Бер кино. Бер кино. Ике кино булды. Җитәр. Былай гына менә хәзер утырып әйтә дә алмыйм. Шуңа күрә. Былай хайран теге совет фильмнарында бик моментында карыйм. Карыйсы килгән моментта дип әйтәм. Кирәк кайтып индиме? Ай. Яңаларда менә күптән түгел караган истә калдыганы булдымы? Кыргыз фильмы бише. Кем? Җәннәт аналарның аяк астында. Рай. Под ногами матерей. Карамам? Юк, кыргызларны караган. Кыргызлар төшерде, бөтен дөнья буйлап хәзер сбор акча җыя, бик үтемле фильм. Асылы сөйлим инде карасам да. Анда акылга зәгыйф малайның дип булай. Абый инде 20 яшьләрдә акылга зәгыйф баланың анасын җәяү нигә Мәккәгә алып бара турында сөйли. Шул? Бөтен нәрсә инде асылы шунда күрсәтелгән. Роуд муви булып чыга инде. Юлда бара торган. Нинди илләр буенча барганы, ничек кайтканы бик үтемле. Аеруча теге ахыр чиктә Мәккәгә барып җиткәч шунда бик елата торган. Минем өчен. Син кино караганда елый аласыңмы? Сәнгать әсәренә бәйле икән мин һәрвакыт. Кино булсын, спектакль булсын, үземә үтемле икән. Әсәр булсын. Анда кайвакыт ашханәдә кич белән төнге 1дә, 2дә абый уяна да инде су эчәргә чыга. Мин өйдә утырганда анда шигырь укып җырлап утырган минутлар. Сездә мин үтә дә китә. Теге уяк бик ашык менән дигән дип. Сәнгатькә. Бу иратлар дишеннән дә теге үз хисләрен чыгару елап. Минемчә бу кыюлык, һәм рөхсәтлек тә үзеңә бирү. Чөнки күп очракта бит безнең ну бар егетләрнең ничек үстерәләр. Стандарт дип әйтәм теге. Егетләр яларга ярамый, теге инде булай дип. Кырыс булырга кирәк. Белмим. Кеше белән анда шулайрак булса да, кеше янында күрсәтмәсәң дә инде хистә мин үзем белән калганда чиста ачык. Ике йөзлеме. Исәндер сирәк. Шул. Дуслар, безнең бит әле бустибыз бар име? Һәм без кунакларга сорау бирәбез ул бусти өчен. Һәм шунда кирип карый аласыз җавабын. Кайнатма. Так. Ильяс, син ничек карыйсың юрауларга? Юрауларга шаярту буларак яхшы карыйм. Булай юрауларга ышанмыйм, үземдә. Аны шөгыльләнмим дисәм, дөрес булыр. Ну, бәлки мәсәлән, ниндидә бу усак кыз сине яратып. Бәлки все безнең. Таро раскладлар ясап. Яратып, ошатыптыр. Ошатып. Сине ошатып. Шулай итеп тикшереп бирсә, яки инде гороскоплар тикшереп бирсә, син Жюлер, син ала ярамый дип әйтереңме, нәрсә дип хистерин син? Юк, инде кешегә алай кат белдергә ярамыйдыр. Аңлатыбрак әйтсәң. Безнең шундый рубрика бар, Ильяс. Ул да булса, Ями Music лейблындагы булган җырларны без тыңлыйбыз да, имеш шул җырлар безгә ниндидер сорауга җавап бирә. Мин сиңа хәзер сойлар өчен 5 җыр бирәм. Шул 5 җырның берсен син сойлап аласың да. Без шул җырдан сүзләреннән инде җавап табабыз. Ләкин безгә башта сорау кирәк. Нинди сорау бирә аласың син безнең юрау рубрикасы өчен? Бәхет нәрсә ул? Бәхет нәрсә ул? Әйе. Яхшы сорау. Әйдә, шуңа эзлибез җавап. Миңа шый. 5 җыр. Топ, Ильяс белән Малси Music, Кубатлану, Жуна дигән группа, Гүзәллек, Азат Гимадиев белән Ильяс, Өч почмак, Кирилл Вахитов белән Алина Беляева, Китмә, Зерне һәм The Чиклавик дигән, Чиклавик дигән төркем. Кайсы җырны сөйлибез? Бу беренчесен яттан беләм. Беренчесе булды.
Сұрау туры килә бит. Илгиз белән исламга рәхмәт. Монда 2 минут та 59 секунд. Шуннан менә вакытын сөйләп алсаң. 2 минутта 59 секунд. Әйлә булсын 50 секунд. 50 секунд һәм безгә Илгиз белән Малси җавап бирәчәк. Бәхет нәрсә ул? Ни дигез? Менә бит. Юк. Без бу җырны белгәнгә күрә, сорауы да туры килде, имеҗре да туры килде. Һәм бәхет ул бар. Димәк, сездән Нә? бер кайчанда туктамаска кирәк дип. Топ дип бит. Син син табасың инде, име? Бәлки барды инде мин. Табылгандыр. Син үзең бәхетле дип хис итәсеңме? Бик кай вакыт кына теге уйларга бирелеп алсаң, Шул күлне әйткәндә, кул аяк бар, Әйе. яшәргә урының бар, ашарга. теге билгеле бер стандарт дип әйтәм. Син шул яктан карыйсың бәхетне. Кем өчендер ул матди булырга мөмкин, кем өчендер әтиән исән сау булу. Әйе, туганнар исән сау булып бик. Болай үзем караштан мин бик бәхетле. Сен ничек хис итәсең? Мәсәлән, мин кайбер бер мизгелләрне көн уртасында мин шундый бәхетле икән дип уйлап куям. Үземә искә төшерәм аны. Син ничек булып чыга ул? Ул хис бит инде ул теге. Әйе. Һәм һәр вакыт сизеп тә әйтмисең инде ул хисне. Шулай синең шикелдер билгеле бер моментларда, мизгелләрдә вакыт чагыштырганда аеруча берәр үзеңне һәм булай әйтәм инде. Икенче кешеләр белән я үзеңне хисләреңне, тойгыларыңны чагыштырып. Икесе дә. Үзеңнең хисләрен, яисә үзеңнең башка кешеләр белән чагыштырганда да. Аңлыйсың? Мин үземне башка кешеләр белән чагыштырмыйм, шуңа күрә миңа теге Мин дә чагыштырмыйм, әмма ләкин кайбер моментларда син барыбер мәсәлән шул нидер коллеганы күрсәң, сен аяксыз кешене инде, мин аягым бар бит, мин шундый бәхет. мисал өчен Бер гарип кеше белән. Күп очракта мин әйтәм бит, безгә чагыштырыр өчен бәхетсезлекләр бирелә дә, авырлыклар бирелә дә кебек тоела. Теге бәхетле бул мизгелләрне. Бер фикердә без уртак. Аллаһ шөкер. Кич уена. Без бер фикердә Ильяс белән. Рәхмәт сиңа килүеңә. Мин сине көтеп калам тагын бер тапкыр подкастка, чөнки чыннан да без синең белән әле сөйләшеп бетмәгән кебек тоела. Алла берсә киләбез. Рәхмәт сезгә чакырганга. Кайнатма.